Исәнмесез, эфирда пәнжешәмбе көне яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба кой бер темалар турында кыскача. Җәмәгать транспортында йөрү бәясе 40-тан 46 сумга арткан. Моңа чаллы халкы ничек карый? Чисталык һәм тәртип идарәче компаниялар хезмәткәрләре йорт түбәләрен кордан чистарта. Җәмәгать транспорты пассажирлары транспортта йөрү тарифлары күтәрелүгә канәгатьсезлек белдерә. Аларга аның суммасы нәкъ менә 46 сум булу ошамый. Чаллылылар һәм шәһәр кунаклары сүзләренчә 45 сум булса, түләргә уңайлырак булыр иде диялар. Пассажирлар һәм автобус йөртүчеләр белән хезмәттәшем аралашты. Яңа тарифларның кисәгә сугу турында җәмәгать транспортының башка пассажирлары да белдерә. Көндәлек чыгымнар хәзер артты. Нам, как пенсионерам, конечно, подорожание никогда не нравится. Пусть он бюджет, город компенсирует. Конечно же, против. Как говорится, очень резко, во-первых, и на 6 рублей это очень дорого. Сдачу, как говорится, надо вот ковыряться. 45 хотя бы сделали бы, а не 46. Очень неудобно. Я никогда к нему нормально не относился. Либо 45, либо 50. Чтобы круглое было. А не вот это вот 4 рубля, рубль искать. Транспортта йөрү хаклары артуны тыныч кабул итүчеләр дә бар. Алар билгеләп үткәнчә, хәзер бар нәрсә дә кыйммәтләнә. Мәсәлән, бензин, транспорт чарасына хезмәт күрсәтү һәм ремонт, шуңа күрә барысы да закончылыклы ди алар. Все же подорожало. Как-то я спокойно отнеслась. Бензин дорожает, все дорожает. Вполне нормально. Жизнь дорожает и все дорожает. Мы карты платим, поэтому нам без разницы. Приложил и вышел, все. Поэтому сделали, что теперь делать? Сопротивляться же не будешь. Җәмәгать транспорты йөртүчесе сүзләренчә, тарифлар күтәрелүгә төрле факторлар тәэсир итә. Тут много составляющих, такие как топливо, амортизацию автобусов, запчасти. Все дорожает с каждым днем, инфляции, там вот это вот все. И вот так это и работает. Татарстан Республикасы тарифлар буенча дәүләт комитеты мәгълүматлары буенча бәяләрне исәпләгәндә транспорт системасындагы барлык үзгәрешләр исәпкә алынган. Маршрут челтәренең гомуми озынлыгы һәм структурасы, пассажирлар агымы күрсәткечләренең актуальлеге, хәрәкәт составының техник халәте һәм яшь структурасы, шулай ук агымдагы файдалану чыгымнары исәпләнгән. Лилия Гатина, Яну Вальдю, Тахир Бикметов, яңалыклар. Әгәр сезнең бер проблема берчесе яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Бүген Зәп бистәсе ишегалларының берсендә юл транспорт хәлакәте булам. Авария зур түгел, шулай да автомобильчеләргә күңелсезлекләр һәм мәшәкатьләр китергән. Юл транспорт хәлакәтендә катнашучыларның икесенең дә фикерләрен безнең төшерү төркеме тыңлады. Авария 19-19 һәм 19-21 йортлары арасындагы җирле юлда килеп чыккан. Юлны Лада Гранта һәм ВАЗ-2107 автомобильчеләре бүлешә алмаган. Беренче машина хуҗасы сүзләренчә, ул машина йөртү таныклыгын узган елда алган. Руль артында 5 ай һәм бу аның беренче юл транспорт хәлакәте. Уважаемый меня не увидел. У меня скорость была 20 км в час. Допустимая скорость. На улице гололед. Все скользит, не успел не оттормозиться. Вот машина, как видите, где начался тормозной путь. Здесь стояла Веста, а не было видно. Булган хәл турындагы үз версиясын юл транспорт хәлакәтенең башка катнашучысы ВАЗ-2107 йөртүчесе дә әйтте. Ул монда мен монда чыгарга җитешәлмичә калдым. Ул килеп бәрелде. Менә бит ул, менә мен монда киләмен. Авыл теге яктан. Юл транспорт хәлакәтенең ахыргы сәбәпләрен әле ачыкларга кирәк. Шулай ук тикшерү вакытында авариядә катнашучыларның гаеплелек дәрәҗәсе дә билгеләнәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Бүген Чаллыда идарәче компания хезмәткәрләре подъезд түбәләрендәге карны чистартырга керештеләр. Коммуналчылар парлап эшлиләр, берсе югарыда эш башкарганда, икенчесе аста тора. Ул җәяүлеләрне кар чистарту турында кисәтә. Киләсе атнада күп фатирлы йортларның түбәләрен кардан чистарту башланыр дип планлаштырыла. Анда альпинистлар эшләячәк, тулырак безнең материалда.
Фәнил Ильясов идарәче компанияда 3 ел эшли һәм 3 ел һәр кыш подъезд түбәләрен кардан чистарта. Аның сүзләренчә, агымдагы сезонда явым-төшем азрак булган, ләкин кар катырак, бу исә кыенлыклар һәм уңайсызлыклар тудыра. Авырлык аттыгыз инде кар. Авыр түгел, бик нык. Фәнил Ильясов югарыда эшләгәндә, түбәндә аның иптәше Илнур Миңнеханов тора. Ул җәяүлеләрне кар чистарту эшләре баруы турында кисәтә. Шулай ук подъездга илтүче юлларны чистарта. Кешенең башларына кар төшмәсен өчен, шушында беребез эшләгәндә, беребез карап торабыз. Кеше чыкмасын подъезддан. Дип инде шул әкрен генә эшләп барабыз. Вилю идарәче компаниясе 40 йортка хезмәт күрсәтә. Коммуналь хезмәтләргә 129 подъезд түбәсен кар һәм буздан чистартырга кирәк булачак. Ә йорт түбәләрендәге карны альпинистлар чистартачак. Когда снег скапливается свыше 15 сантиметров, мы начинаем убирать козырьки, чтобы они не упали людям на голову. Пока на крышу мы не выходим, с такого снега нету. Как чуть появится, мы уже туда вызовем альпинистов, чтобы они могли расчистить все это, убрать с парапетов снег. Киләсе атнада кар чистарту эшләре тәмамланыр дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Илмир Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Вы сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Челны, встречай! Свежие камчатские деликатесы от производителя. Королевский лосось, красная икра, масляная. С 26 по 31 января. ТЦ Грин, остановка Глобус. Тяжело было слышать, особенно... Алло. Бабушка, привет! Как я рад тебя слышать. Вот теперь все хорошо. Слуховые аппараты в «Слышу-вижу» со скидкой 12% до конца января.